Bizning endi bunda bizim onunla çalabız, buna bizning yatkızıp halal etip çalabız bunda. Ondan sonra endi malını bunda холодильникка кертәбез. Ширмешән кооперативындагы мал чалу цехы бу. 2 ел элек эшли башлаганнар. Җиһаз хакының 60% дәүләт, 40% үзләре түләргә тиеш, ләкин акча гына җитми. 49 миллион стоимость аны. Аның калкаланысы бит инде 20 миллионнар. Ул җирендә яшәүче фермерларның ул кадәр акча табу мөмкинлеге юк. Лашман авыл эшмәкәре проблемасын икътисад министрына җиткәрде. Ул ярдәм итәргә шандыра. Министр бүген яңа бизнес проектларының тормышка ашырылуы белән танышты. Лашман авылында бушап калган райпо бинасында икмәк комбинаты да оештырып яталар. 25 кеше эшли. 7 миллионлык оборудование бу вакытта алдык. Алла ярдәм бирсә, шул 2 ел, 3 ел эчендә капларга исәбендә. Лашман авылы исеменнән үк күренеп торганча Петр бер чорында биредәге җирле халыкны Лашман эшенә җәлеп иткәннәр. Ягъни урыс булмаган халыкны Россия флотын төзер өчен урман кисәргә иң пычрак эшне эшләтергә алганнар. Ләкин инде күпме чорлар узган, Петр бер газабын күргән халык бүген инде бермә-бер иреклерәк яши. 500 хуҗалыклы Лашман авылында бүген эшмәкәрлек әкренләп аякка баса. 4 крестьян фермер хуҗалыгы, 14 мини-ферма, 3 зур предприятие бар. Ләкин Ширмешән районының социаль-икътисади үсеше соңгы 1 елда 2 күрсәткечкә аска тәгәрәгән. Хәзер алар республикада 13нче урында. Эшмәкәрләргә аларның саны хәзер 1 меңнән артты. Тагын 350 үзмәшгүлләр барлыкка килде. Буларның саны да арта тора. Шуның өчен без инде ышанабыз, монда бу районда үзмәшгүлләр бу кече формулар артачак. Бизнеста яңа юнәлешләр дә арта. Районда беренче шәхси медицина үзәге ачылган. Ярты ел эчендә 3500 кешегә хезмәт күрсәтәләр. Халыкның мохтаҗлыгы бар иде. Вот анализ бирергә, башка врачларда күренергә, чит районнарга баралар иде, шәһәрләргә баралар иде, озак чиратларда торалар иде. Менә шушы әйберләрне җиңеләйтер өчен үзебезнең халыкка менә шушы үзәк ачарга уйладык инде. Икътисад министры җитәкчелегендәге баланс комиссиясе башка районнарның икътисадын урынга барып өйрәнәчәк. Бер яктан ул район белән танышу, проблемаларын ачыклау булса, икенче яктан дәүләт ярдәменең кайда аеруча кирәклеген, күрсәтелгән ярдәмнең нәтиҗәлеген бәяләү дә булып тора. Ширмешән районыннан Айза Шаймарданов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. Республиканың барлык төп хәбәрләрен, тапшыруларны һәм фильмнарны иң яхшы сыйфатта ТНВ YouTube каналында карагыз.